Татарстан Яңа Гасыр каналында турыдан тур эфирда Таяну нуктасы тапшыруы. Хәерле кич, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны сез безгә түймәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык билгесе, нейтралитет билгесе. Менә Лаеш фабрикасында, Лаешның кышчылык комплексында килеп чыккан кыш гриппы очрагы турында барыбыз да ишеттек. Һәм әлбәттә барыбыз да дулкынланабыз. Моның турында күп сөйләшәбез. Әлбәттә башка җиргә таралу куркынычы юкмы дигән сорау килеп туаймы? Менә Идрис әфәнде, әзрәк кенә сез безгә соңгы вазгыятьне аңлатып китсәгез иде. Бүген нинди хәл шушы кышчылык фабрикасында? Лаеш кышчылык фабрикасында бүген көндә Татарстан президентының указы нигезендә безнең ветеринар таләпләре бөтенесе дә үтәлә. Без бу Үтәлә ул тикшерү эшләре алып барыла дигән сүз. Тикшерүдә алып барыла. Шулай шул вакытта безнең пуслар куелдан да, һәм дә без бигрәк тә безнең төп бурычыбыз шул таратмаска. Менә шул таралу. Иң беренче без аны дөрес итеп диагноз кую. Бүген көндә диагноз ул безнең инде үзебезнең лабораториядә генә түгел, Владимир өлкәсендәге лабораториядә дә ачыкланды. Һәм шул вакытта без кышчыларына түгел, үлгән кышчыларына түгел, аларның азыкларында, нинди азыклар кайлардан кайткан, ни күләмдә, кемнәр безгә кертә, алар барса да ачыклана. Һәм дә бигрәк тә безнең кыргый кышлар арасында. Чөнки грипп бит ул шушындай авыр вирус, бигрәк тә бу бит инде кышлар өчен. Бу чыннан да менә таралу куркынычы, менә республикабыз өчен ни дәрәҗәдә таралу куркынычы бар? Башка җирләргә, якын районнарга, анда яшәүчеләргә. Без таралмасын өчен диагноз куйган шук, үлем башлануга 2 зона булдырдык. 5 километрлар һәм 10 километрларда. Монда 12 авыл керә. Һәрбер йорт буенча өйләргә безнең инспекторлар, шулай ук субъект ветеринарлар белән бергә, районның ветеринарлары белән бергә аларның исәпләре алынды, аларга памяткалар таратылды, һәм дә хәзер күзәтү алып барабыз. Бүген көндә әле тирә-якта авылларда бер кош та үлми, андый ниләр юк, һәм дә параллельно Роспотребнадзор тарафыннан да, чөнки кешеләрдә тоже күзәтчелек алып баралар. Әлбәттә, беренче сорау килеп туаймы, ничек гомумән әлеге хәл килеп чыга алды? Менә башка җирдә килеп чыкмасмы әлеге хәл? Ничек менә үзебездә, Лаешбызда шундый хәл килеп чыга алды? Моңа җавап бармы? Җавапны бүген көндә әле генә әйтеп булмый, чөнки без әле тикшерүне алып барабыз, башладык. Монда күп факторлар бар. Кайдан килеп чыга? Мәсәлән, беренчедән инде кыргый хайван белән, кошлар белән килүе. Чөнки Лаеш кышчылык фабрикасы аның урнашуы да шунда. 10 гына километр Камы елгасы. Шулай ук 7 күл тирәсе әйләндереп алынган. Бу бит инде бигрәк тә кыргый кышларга шундый уңайлыклар тудырыла. Менә төп сәбәпче итеп әле. Без төп сәбәпче дип әйтә алмыйбыз әле. Икенче яктан, аннан соң кеше факторы да монда безнең исәпкә алына. Шулай ук азыклар белән исәпкә алына. Без әле хәзерге вакытта бүген көндә төп мәгълүматны каян килеп чыккан, нинди юлдан, каян таралырга или Димәк, әлегә тикшерү эшләре алып барасыз. Алып барыла. Шуңа күрә тәгаен әйтеп булмый. Менә халыкта шулай бит инде, берәр җирдә яңгыр килеп чыкса да, башка җирдә курка башлар, бик күп сүзләр йөри, имеш-мимешләр йөри башлады. Һәм бүгенге тапшыруыбыз тамашачылар өчен дә, мин уйлыйм, күп кенә сорауларына җавап таба алырлар. Хәтта шундый имеш-мимешләр йөри, чаллы бройлерда да очраклар табылган дигән, шундый имеш-мимешләр йөри. Ул дөреслеккә туры киләме? Юк, безнең бүгенге көндә менә бу комиссиялар шушы очактагына, шушы ян тирә авылдагына йөрми, ул бөтен республика буенча да алып барыла бу эшләр. Безнең дәүләт ветеринария инспекциясы, дәүләт ветеринар врачлары бөтен җирдә бу чыккан очрак нәтиҗәсеннән бу эшләр алып барыла. Шуңа күрә бу эшләрне дәвам ителәчәк. Куркынычсыз менә Чаллы фабрикасы инде ул сүз генә чыга, чөнки ул моңарчыда мониторинговый исследование дигән
мероприятие бар. Ол һәрбер кошчылык фабрикасыннан, һәрбер күпмедер күләмдә булган кошчылык организациясыннан килә материал. Ол мониторинг исследование, ол тикшерелә. Шуның белән бүгенге көндә калган более усиленный вариантта калган хозяйствующий субъектларда да тикшерү алып бара. Шуңа күрә куркынычсызлык шуның белән тотыла. Демәк, башка җирләрдә дә контроль көчәйде соңгы вакытта. Тагын да көчәйде инде. Но ул булай да алып барыладыр. Но мондай вакыйга килеп чыккач, Мин өстәп әйтәсем килә, безнең контроль һәрвакытта бар. Контроль ул чикләтмәлде. Барбер мондай очракларда бит инде без тагы да Без хәзер мондай очрак килеп чыккач, күпчелек үзебезнең көчебезне калган бигрәк тә безнең бит әле фермер хуҗалыклары бар. Аннан шушы сезон башланды. Сезон башланды, хәзер авыл җирләрендә бөтен кеше бүген ала кыш чебиләре, үрдәк бәбиләре, каз бәбиләре. Шуның белән дә бәйләнгән. Без инде менә безнең үзебезнең дәүләт правительствоның постановлениесе бар, давар күч дип атала инде ул. 252-нче приказ нигезендә безгә ул җиткерелде апрель азагында. Без үткәрә алабыз. Менә безгә йөкләнелгән. Бу инде Монсы аңлашылды. Монда чыннан да без бит әле башта айрым очрак турында сөйләшәбез, диме? Шушы кыш фабрикасында килеп чыккан очрак турында һәм хәтта ярты миллионлап кыш юк ителергә мөмкин дигән сүзләр йөри. Таһир әфәнде, бу дөресме? Һәм авыл хуҗалыгына да 100 миллионнан артык зыян килде дип әле фаразлыйлар гына. Бу дөресме? Венер Дуташ, беренчедән нәрсә әйтәсем, нәрсәгә игътибар бирәсем килә. Иң беренче, менә безнең республиканың ветеринария идарасының хезмәткәрләре, белгечләре, Россельхознадзор һәм авыл хуҗалыгы белгечләренең бик тиз арада бу мәсьәләне уртага салып билгеләүләре. Бит менә кем генә булмасын инде, табиб булса да аңа дөрес итеп диагноз куярга кирәк. Булар моны 3 көн эчендә башкардылар һәм бу информация ул бөтен кеше өчен дә үзенә күрә менә хәлфә итеп чикләүләр турында әйтеп киттеләр бит. 10 километрга, 100 километрга дигән. Аннан соң инде әгәр тагын без мин шуңа игътибар бирәсем килә. Менә нәрсә ул тавык? Нәрсә ул тавык иде? Хәтерләсәгез, безнең бигрәк тә менә шушы безнең үзгәрешләр елына кергәнче тавык ите һәр вакытта да ул вазый. Аннан соң инде безнең менә үзгәрешләр чорына кергәч, безнең 20-40 ел яткан Американың подвалларында яткан менә ножка бушы дип әйтәләр, шуның белән безне тукландырдык, шуны алсак без шатланадыр. Бүгенге көнне яшьләр аны белми, хәтерләми. Бүгенге көнне республикада барлыгы 500 мең тонна ит җитештерелә. Бүген бөтен менә безнең инде оешмаларда, шәхси хуҗалыкларда, шуның менә 360 меңе җитештерелә безнең бу менә зур хуҗалыкларда, комплексларда. Һәм әйтергә кирәк, һәр бер кешегә, республиканың яшәгән кешенә 50 килограммга якын тавык ите җитештерелә. 310 йомырка. Менә шушылай итеп без республиканың монда менә үзенең азык-төлек ягыннан аны сәясәтен канәгатьләндерә торган иң кирәкле, иң социаль объектларның берсе. Шуның өчен менә бүгенгесегә апара торган сезнең җыелышыгыз менә шушы туры таяну ноктасына әлбәттә бик дөрес кузгатыла. Бүгенгесе көнне безгә монда инде белгечләр аны буенча әйтеп китерләр тулырак. Мин нәрсәгә игътибар бирәсем килә? Иң беренче мәгълүмати информатик менә шушы безгә менә шушы таяныч дөрес булган информацияны бирә. Шуның өчен без бүген җыелдык та. Халыкка беренчедән бу мәсьәлә бит бездә генә булган әйбер түгел. Һәм монда әле күп түгел. Безнең бит миллионнаган зур комплексларыбыз бар. Шуның өчен менә монда бер генә таләп булырга тиеш. Белгечләрнең менә бу абыйга ярый, монысына ярамый түгел. Таләп булырга тиеш. Кеше факторыннан аны кичекләргә һәм керә торган, чыга торган кешеләргә алар менә Россия Федерациясының авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан кабул ителгән 2005-2006 елларда кабул ителгән приказы бар. Анда бөтен әйберләрдә дөрес итеп язылган. Шуның өчен
Безгә инде әлбәттә ансын да табырга кирәк. Безгә менә каян килеп чыкты. Менә шул приказлар бар, контроль бар, әмма проблема да бар. Менә аннан ничек чыгырга, ничек башка фабрикалар, безнең бит менә шушы бер кышчылык фабрикасы гына түгел, башка җирләрдә бар. Ә кеше куркып, мәсәлән, хәзер башка тавыкны алмаска мөмкин. Шулай бит, Камер әфәнде? Бүгенге көндә әйтик, шәхси хуҗалыкларда да, фермерларда да сезон тотынды. Безнеке күп фермерский хозяйстволарда и шәхси авыл хуҗалыкларында бүгенге көндә алалар чебешләр. Язын үстерергә, көзен әйтик ашарга. Шуңа күрә алсак фермерский хозяйстволарны кайсы районнарда миллионнан артык тавык, каз, үрдәк янныклары асрыйлар фермерлар. Шуңа күрә бүген минем килүем дә бу передачага пользоваться итеп шундый ни белән передача белән мин әйткем кили, о том, что ул әйттеләр инде монда табиблар да, о том, что бу болезнь бик заразный, әйтик, аныкы симптоматикасы может үтәргә беленми дә симптоматика. Если алсак езбаш тавыкны 75% симптоматика уза нитмичә. Күренмичә уза. Әйе. Шуңа күрә вот бу передачада мин әйткән кили, шәхси авыл хуҗалыкларында, фермерский хозяйство сак булырга кирәк. Нинди игътибар бирергә кирәк? Нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Нинди симптоматика һәм кешеләргә нинди куркыныч яный? Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр каналында турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыруу. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан менә иң кызыгында тукталдык, име? Ничек аны үзеңнең, мәсәлән, шулык чебешләреннән, тавыклардан белергә була? Нинди симптоматика? Беренче үлгән тавыкны күрсәләр, шәхси авыл хуҗалыкларда, фермерларда, икенче сельхозтоваропроизводительләрдә беренче сүз или телефон, или әйтик, муниципаль поселениедагы ветеринарный врачка или районный муниципаль райондагы ветеринарный врачка хәбәр итәргә кирәк. Һәм тиз арада, шулай бит, бу тиз арада хәбәр итәргә кирәк. Әйдәгез әле бер видеоязма карап узыйганнар, дәвам итәрбез. В настоящее время эпизоотическая ситуация по особо опасным болезням птиц в Российской Федерации, в частности по высокопатогенному гриппу птиц, остается крайне неблагополучной. В настоящее время неблагополучными регионами в зоосанитарном отношении являются Московская область, Ростовская область и Республика Татарстан. В связи с тем, что данное заболевание имеет тенденцию к широкому распространению и наносит колоссальный экономический и социальный ущерб, просьба всем граждан при массовом падеже птицы, при неординарном поведении птицы, отказе от воды, от корма, нервных явлениях обращаться в ветеринарную службу для постановки окончательного диагноза и быстрейшего купирования инфекции с целью сохранения благополучия регионов нашей страны. Безнең иң кызу нукталарның берсенә керә дип әйттеләр, ә без ничек белә алабыз? Мәсәлән, ул кышларга гына кагыламы, кешеләргә куркынычы юкмы аның? Монда кешеләргә бу очракта, безнең бу очракта кешеләргә куркынычы юк. Чөнки менә Лаиш комплексында куелган диагноз буенча высокопатогенный грипп А, подтип H5. Бу кышлар өчен менә. Демәк, беренчедән, хөрмәтле җәмәгать, без курыкмыйбыз, кешеләргә моның зыяны юк. Но шуңа карамастан да безнең бит төп мәсьәлә булып тора, бурычыбыз аны бүтәнгә җибәргә түгел. Әле безнең бит менә шушы комплекс, Лаиш комплексыннан киткән күкәйләр, анардан әле таралган районнарга киткән тире кошлар алганнар, тавыклар бит сатылган, безнең әле шулар белән дә эшләр параллельно бара.
Ни өчен соң алса халык куркып күкәйләрен ташлый, Күкәйне ташларга кирәк түгел. Күкәйне бер кашына ташларга түгел. Чөнки без ташласак, без уна зыян китерәбез. Чөнки аны кошлар, кыргый кошлар, чыпчыклар, каргалар алып китә. Нәрсә эшләтергә кирәк? Утилләштерү менә Утилизация утилизировать итәргә булса, аны термически обработать кирәк. Башта димәк кайнатып кайнатырга. Крутай, ярты сәгать кайнатырга кирәк. Идрис әфәнде, баштан аңлатып китсәгез иде, менә безнең караучы тамашачыларыбыз арасында шушы лаеш комплексынан алган шушы йомыркалар булырга мөмкин, я булмаса ит булырга мөмкин. Һәм кайсы периодта алынганнарны юк итәргә кирәк? Беренчесе май бәйрәменә чаклы, 1 майга чаклы. Алынган күкәйләрдә без тикшерүләр үткәрдек лабораторияләрдә, үзебезнең лабораториядә һәм дә республика ветеринар лабораториясендә дә анда күрсәтмәде. Май бәйрәменнән соң алынган күкәйләрне ыргыту дөрес түгел. Әгәр без аны ыргытсак, без киресенчә без моны таратабыз. Иттә зыяны юкмы? Димәк, кеше ашыйлар. Ит пешерәбез, иттә дә вирус үлә, итнең зыяны юк. Күкәйнең дә зыяны юк. Менә бит яхшы хәбәрләр юк түгел, Камер әфәнде. Мин әйткем килә, куркырга кирәкме, сакланырга кирәк. Кемдә 100% бирәлми, әйтик, гарантия бирәлми. Шулаймы? Янәсен хәзер тагын бер сүзне әйтәм. Бу шир, кыш шире, ул мутировать итә. Шуңа күрә нинди ул организмга ләгә, нинди вакытта ләгә, шуңа күрә сакланырга кирәк. Сакланмыйча булмый. Менә сибирская язва, әллә каян килеп чыккан безнең африканская чума, каян килеп чыга соң? Моны әллә махсус китерәләрме дигән сүзләр дә йөри. Алай гына түгелдер ул. Менә беренчедән бит булай карарга кирәк. Без элеккеге сыман авылдан кеше бит бер кая чыгып китмәгән. Еллар буе авылда яшәгән. Аннан соң шәһәрдә дә бер икенче җиргә күченү, миграция факторлары аз булган. Безгә буңгысы көнне Үзбәкстаннан киләләр, Африкадан киләләр. Безгә кайсынчы монда Көнбатыштан, Америкадан киләләр. Шуның өчен безгә генә түгел, күп төбәкләргә буңгысы замана шундый аралаша торган. Шуның өчен менә кабул ителгән законнар бар, регламентлар бар. Аларның үтәлешен тәэмин итәргә кирәк. Менә шушы әйберне без әгәр дә вакытында үтибез икән, һәм әгәр дә менә шушындый теге яки бу симптоматика буенча килеп чыга торган әйберләрне вакытында без кешеләргә җиткерәбез икән, белгечләр һәрвакыт моңа игътибар бирәчәкләр һәм дөрес итеп менә диагноз куелгач аны хәл итәргә була. Менә бүгенге көндә дә әгәр дә инде менә лаешта мин әйтеп үткәнчә белгечләрнең оператив эшләү нәтиҗәсендә бу мәсьәләгә игътибар бирелде. Безгә инде киләчәк турында да уйларга кирәк. Һәм менә ничек итеп үзебезнең менә шушындагы фабрикаларыбызны кеше факторыннан киметеп, аларга менә кадәр керү һәм чыгу, ризыкны үзебездә эшләү. Аларны менә монда бит менә әгәр дә йомырка һәм тавык ите җитештергәндә, аларның менә рационда 50-дән артык төрле элемент бара. Менә аларның кайберләре кайта читтән. Хәерчене 300 товар бетерә ди. Без кызыгып тегеннән бер айберне алабыз, тегеннән бер айберне алабыз. Һәр нәрсәдә бит сертификат һәм рөхсәт бирелә торган. Менә мәсәлән фермерстволарны, кечкенә хуҗалыкларны. Ул контрольдә Авырту бит фермерны белмәү. Ул бөтенесенә бер бит. Монса фермерга бер капчыкта бер кем багыш булса, шундый ни белән вирус белән. Шул җитә кала. Шул җитә кала. Минем истәп әйтәсем килә. Безнең таләпләр буенча фермермы, частный личный подбор идеме. Барысында тавыкмы, бер тавыкмы, унара каны вируска, анарга 5 грамм, 2 грамм җитә продукция. Шулай да керә бит безгә менә әлеге вируслар. Аңлыйсызмы? Безне шулча кызыксындыра. Әллә махсус кемдер җибәрәме дигән сүзләр дә йөри. Алай булырга да мөмкин. Аны бит без монда без алай булырга да мөмкин. Шуның өчен игътибарлы. Бүгенге көнне бит хөкүмәтебез Россия Федерациясендә үзебездә президентыбыз һәрвакытта да Рөстәм Галиев менә бу әйберләргә һәр булган очракка указ чыгарыла һәм шушларны үтәлү өчен тәэмин итү буенча хөкүмәт даирәләрендә җыелышлар уза һәм бу эшләр оештырыла. Шуның өчен ул факторына бер кая куеп булмый. Әгәр дә безгә каяндыр берәр нәрсә кертәләр икән, ничек итеп моңа гына ышанырга? Әлбәттә кергә мөмкин. Шуның өчен менә аларның хезмәткәрләре, Россельхознадзорлар, алар бүгенге көнне аэропортларда, вокзалларда, юлларда, менә шушыннан әгәр дә моннан качырга кирәкми. Менә шушыда кергән чиракта, әгәр дә без дөрес вакытында диагноз куйсак, без кем белә, нәрсә белән эшләгәнебезне саклаганны саклармын дигән шулай бит. Анысы да шулай. Но ведь шундый ни дә бар. Әйтик, пословица инде ул ветеринарларга больше ни дә инде касаться итә. Әйтик, мал врачы предупреждать итә.
халык врачы лечить итә. Шуңа күрә игътибар ныграк бирергә кирәк ветеринарный службага, Россельхознадзорга. Былай әйтәләр бит, сүзегезне беләм Ая. Былай дип әйтәләр аны. Вот врач лечит человека диләр, Ая. а ветеринарный врач лечит человечество. Ул менә шулай бит. Менә шуның өчен врач моны теге авыртуны әйтә. Ә без бит бөтенебездә бәйле. Менә сез санап киткән авыртулар, алар бөтенесе дә мал врачлары белән Әйтәсем бара. килә, бездә булмас дияргә түгел. Менә без бит инде әлегә чаклы 2005, 2006, 2007 елларда бу безнең бер дулкын үтте. Безгә таныш инде ул. Ул вакытларда без турышы таләпләрне бик куя идек инде төгәл үтәргә. Булмас димәскә кирәк. Хәзер нәрсә эшләнелде инде? Менә карантин турында сөйләшәләр. Карантин хәзерге вакытта бармы һәм булса ул күпмегә куелырга мөмкин? Карантин бүгенге көндә менә указ президенты нигезендә карантин мероприятиялары башкарыла. Ул инде Кемнәргә кагыла бу карантин? бу кагыла безнең 2 зона определяция итә. Беренчесе 5-километровая угрожаемая зона, икенче зона инде ул наблюдаемая зона 10 километр. Шул зонада менә бүгенге көндә кергән юлларда безнең постлар бастырылган. Шул постлар контрольдә тота керә транспорт машина техниканы. Анда бу птицефабрикадан инде берни продукциялар бернәрсә чыкмый. Анда уничтожаться ителә. Шушы Безнең очрактан соң чыннан да без көчләп бик яхшы эшли башлыйбыз. Күпмегә барырсың бу? Ничә көн карантин менә аны 21 көн карантин срогы. Шуннан соң ахыргы мероприятие үткәннән соң әле тагын безнең 3 айдан соң кайтарга возможность булачак кышларга шул территория, но только после проведения последних ветсан мероприятий дип әйтәбез. Ахыргы вет мероприятияларны таләпләре буенча үтәлеп биткәннән соң анда дезинфекция үтә, дезинфекциянең аның исследованиялары на качество дезинфекция үтә, шулары үтәлгәннән соң гына ахыргы заключениялар, лабораторный исследование заключение биргәннән соң гына ябыла. Менә мин тагын бер нәрсәгә өстәп әйтәсем килә, безнең беләсләргә кушылып. Безнең ялгышмасам, көз айында, Норлат районында безнең менә дуңгызчылыкта бара торган автобалыкка килде. Африка чума. Африканский чума. Шул вакытны мин нәрсәгә игътибар бирәсем килә. Менә авыл хуҗалыгы министрлыгы Марат Готович бу әйберләргә менә үз чын күңеленнән чыгып бөтенесен аңлаткан чиракта, безнең инде менә хәзер шушы табигатны саклау службасы бар, бит управлениесе бар. Алар бездә түгел дип, менә волейбол туны уйнарга ярам бу. Миннән генә түгел. Без уртак мәсьәләне хәл итәбез. Менә шул сездән инде туйга калдырды ул. Менә без түгел, бездә бер нинди дуңгызны, безнең урман дуңгызын, урмандагы кыргый дуңгызны кем белгән нәрсә белән уткан. Бездә юк дип каян белеп бетереп була шушы. Мин сезнең белән килешәм, без килешәбез. Чөнки бу безгә генә түгел, алар безнең службага гына, ветеринар службасына тиретеп калдырды. Тиретеп калдырдылар шушы урмандагы булган кеше дә юк. Менә шушылар чыкты да бөтен кеше янда чыгып, шушы сүзне сөйләде. Минем күңелемдә туйга калды. Менә шушылай әйткәндә урмандагы дуңгызны син каян беләсен, авырткан, авыртмаган. Чыгып, шушылай Һәм әлеге очракта да кышларны белеп бетереп буламы соң? Инде кышлар килер. Минем әйтәсе килә, шулай кыргый кышларга да әйтеп тиретеп кенә калдырырга кирәк түгел. Чөнки бездә бит бар биозащищенность дигән әйбер. Менә кешелек факторы. Күпчелек менә гыйбрәт булып кына калсын иде. Безнең лаеш комплексын менә бу гриппы. Хәзер инде безнең әлбәттә тамашачыларыбызны да барыбызны да кызыксындыра торган әлеге кошчылык фабрикасын нәрсә көтә? Аның киләчәге нинди булачак? Нишлиләр әлеге кышкырт мал белән? Юк, бу кошчылык фабрикасын киләчәге барыбер булыр дим, чөнки анда аларның бөтен тораклары, корпуслары, оборудованиелары, алар яңа, даже чит илдән кайтарылган. Кышларсыз барлык кышлар да юк ителәме? Бөтенесе дә, берсе дә калырга тиеш түгел. Мине монда тагын бер ягы бар. Яндырыла. Идрис бит, Идрис. Идрис. Менә монда бит тагын бер ягы бар, хукукый ягы бар. Менә безнең шушы хәзер инде безнең лаеш кошчылык фабрикасында булган кошлар страховать ителмәгән. Менә нәрсә кирәк? Без бит шушындай базар мөнәсәбәтләрендә яшәгән чиракта, синең хәзер менә күп малын, ярты миллионга якын малын, ниңа син бер тиен дә акча алмыйсың? Син бары тик акча чыгарасың.
Башка фермерларга да банкротка чыга деген кебек. Әйе, әгәр дә син шушы менә базар мөнәсәбәтләрендә куллана торган шушы страхование буенча авыл хуҗалыгы министрлыгы һәр вакыт әйтеп килә. Әйдәгез, субсидировать ителә. Кызыксыну бармы менә соңгы вакытта? Шундай булды бит инде, барыбер наша африканская чума диделәр. Уйлана башладымы соң? Уйланалар. Әмма эшләмиләр. Кайсылары эшли, кайсы эшләми, но Узыр әле ди. Бәлки бүгенге безнең сөйләшү бездән Әлегә баягы безгә мине чикләтеп үтәрдиләр. Бөтенесе дә. Әйтәләр. Кемдә булса була, безгә кагылмый дип уйлар. Хәзер инде үзебезгә килде шулай Безгә килмәс. Булганы булмады бит әлегә чаклы диләр. Менә 2005 елны әйтәләр. Ничек соң сораулар бирәләр безгә шалтыратып. Алга таба, менә хөрмәтле җәмәгать, безнең вакытыбыз тамам. Алга таба мондый ситуацияларны булдырмауда Тахир әфәнде нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Иң беренче белгечләрне үстерергә кирәк. Безнең белгечләребезгә тагын да менә үзләренең тәңгәл килә торган хезмәткә калып, аларны дөрес прибор базасылары булдырырга кирәк. Һәм үзебезгә яңадан кошчылык комплекслар буенча безгә бәлки үзебезнең менә комитет утырышында да моны бик карап билгеләргә кирәк. Авыл хуҗалыгы белән берлектә бу безнең үзебезнең тотрыклыкны тәэмин итә торган шушындый бик кирәкле юнәлеш. Һәм әйтергә кирәк, заман технологияларын күбрәк кертеп, кеше факторыннан безгә чыгарга кирәк. Һәм һәр вакытта шушы ситуация килеп чыккач кына түгел, башка вакытта да бик һәрберебезгә игътибарлы булырга кирәк дип уйлыйм. Ватылганчы безгә әзрәк уйларга кирәк. Бәлки бу тапшырубыздан соң башка тамашачыларыбыз да уйлана башларлар һәм әлеге ситуация тиз арада хәл ителәчәк дигән теләктә тапшырубызны тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз, саулашабыз.